Җидегән Чишма Орша халык театры турында күп ишетеп беләбез. Ул аңа лаек та. Ул бүген районның горурлыгы булырга тиешле. Мәдәният тормышын тулыландырып торучы бер өлеше. Идел йорт төбәкара фестивальдә гран-при иясе булган коллектив бүген ничек яши? Киләчәккә планнары нинди? Түгәрәк өстәл артында сөйләшү барышында алар кызыксындырган барлык сорауларга җавап табарга тырыштылар. Анда театр җитәкчесе Рамил Мөхәддинов, мәдәният йорты җитәкчесе Айрат Нуръязанов, театр артистлары Харис Сафин, Илдус Хабибуллин, Расих Тимергалиев һәм яшь артистка Адилә Әхмәтҗанова катнашты. Безнең халык театры оешканга 35 ел. Шул 35 ел эчендә бик күп эшләр эшләнде, әлбәттә, бик күп спектакльләр куелды. Россия буенча бик күп төбәкләргә үзебезнең спектакльбезне күрсәтергә җыйдык. Бик җылы кабул иткән урыннар булды. Менә элекке вакыттан искә алсак, безнең халык театры менә голый энтузиазмда башланып киткән әйбер. Инде бу турыда һаман сөйлибез, инде ничек проектларыбыз бар. Телевидениедә, радиода инде Илфат Петрахмановның buluşları bilen başlanıp gitken eğer bu. İkisine Zeki ve bilen onlar ikisi tutunup işi başladılar. Şunda bizim de çağırıp şu günlerden biri bu 86. yılda. Şu günlerden biri şu tiyatroda bizim işimizin yapılamız indi. Bizce rayon halkına tiyatro sanatını gösteririz, spektaküller koyarız. Ve bu vakitte bize de tanışmalarda da nicedir күтәренкелек бар иде, театрда кызыксыну бар иде. Шуннан ничектер бер кадәр вакыт узгач ул шикер сүрелде. Шуннан һәр бер җирдә була торган иде. Сүрелеп тә китә, ул бит инде кешенең тормышында теге кривиза по-разному дигәндәй бераз күтәрелеп китә, чыгып китәргә мөмкин, анысын гаеп итеп булмый. Шуннан инде 2009 елларга күчкәч яңадан без теге күтәрелеп киттек дип әйтергә була, чөнки бу елларда безнең ничектер тамашачыларда да халык театрына карата кызыксыну артты. Үзебездә дә ниндидер азарт появился. Яңадан яңа әйберләр кую турында, шундый әйберләр. Бу чырларда безнең белән Рафис Салахетдинов эшләгән иде. Без аның белән инде кайнан әйберләр куйдык. Телевидениега чыктык. Инде хәтта барыбыз да мәгълүм, Әзермештән Әлмәдәр пьесасы белән гран-при алдык. Идел йорт театр фестивалендә. Менә шундыйрак юл узды безнең театрыбыз. Бүгенге көндә эшләп килә, элеккегә күтәрелеш әзрәк яңадан менә төшкән шикелле. Чөнки Yürüyüştürme yapılarında da lider jipsist yapılar vardır mırayin. Bizimizde de lider sülpendirilekte anlarsın. Biraz sınır vakıtlarda, sınır yıllarda bulan bu Covid diyen nerselerde bizge naşar bileyi teklemişten ansıla bir görmese. Şu ay bu akaramasından koyver tiyatrolar üzeteler, işleriler. Bizim kolektifte fakat bugünkünde sülpendik. Benim fikrim şunday. Belki başka kişinin bile gelişmez. Ben şunu fikirle tutam. Bu süperlik ütelerek gerek. Bizge kütelerek gerek. Bunun için bir alışaklar var. Ben bizim bilen hazır kolektifini jiteklep, bizim elektrike vakitlarda rejisörler bulup işleyen, indi bilimi yağınında barımız tarafından da hürmet edilgen İptaş Ramil Efendi gelip bizim bilen yamadan bizim ustalığını gösterip bizim bilen kişilerge özünün rızalığını bildi. Buna şunday zor ümitler var. Bundan sonra biz belki yama ayıplar, matru ayıplar koyup halkında iktidarını celb ederiz. Mügayin şunday işanışla yaşayız. Ramil Efendi sizge bir zor alırız. Харис Әфәнде, siz birinchi boshqargan rolingizni xatirlaysizmi? Elbette. Birinchi balaqaylarım spektaklini yendik. Biz yine xatirlaysınız. Milanda Rifat Kiyovur'u başkardım. Bu bir kere hatırladım yani.
Чөнки ул менә шушы спектакльдә, шушы пьесада драма дигән секторларда шуның калагы ул. Шуның төп әйберсе ул инде хәзер балакайларның эшләрен яптырмыйм. Менә мин ул рольне бик яратып ядым. Бер кашан менә. Biz indi яңадан бу әйбергә кайттык. Мәрхүм Гафур әфәнде белән куйдык biz ул балакайларны яңадан. Менә инде анда миңа бабай рольләрен яратып килде. Ул вакытта рольдә бик әйбәт хәтерлим. Соңда балакайларында бабай рольләре күңелгә сеңеп калган әйберләрне Hakikaten min üzüm başkaran üllerinin varsı da yaratıp iskalam. Min üzüm Halis abidan sonra 1990 yılına gelip girdim o vaktan buraya Fahri'ye. Başkanı eski söylemağına uçakta aldım yine o vakta. Bizden bir birisi spektakl. Unutulmaz bey böyle program başladım o vakta. Ondan sonra da sinetleşerdi. Komediya oyunları başkalar to'g'ri. Shundan so'ng iste'mollarni tavsiyalarni olsam biz niye var ki var geldik turgan deymiz. Endi harita bilan bir shundan kadar yil sayin mana shu meniki 32 yil bo'lib kelaman. Evvel ona bilmaydi. Şundan bu yigitler kızlar arasında men o'zimni arasında yaş artist deb sanayman. Çünkü bu safhada kelgan benim nibari 3-4 yılına şuna göre yaşım 35'te olsa da haligi sahnada men o'zimni yaş artist deb sanayman. Eng birinchi men bizga basrab ketdim dedim. Eng birinchi rol turunda hali Haris abi söylaganda men de o'ylab o'tirdim. Shunda men de bir yoshda kelgan o'zimning eng birinchi rolimni shuna shu yigitlar qizlar bilan qo'yilgan edi endi u asar sahnaga. Әлепле артистларның исемлеrini biz onu biraz ikinci türlü isim bilen çıkardık tamaşaçıga sahne ortunda Oğğa isimli spektakl çıkargan edik biz. Şunda men rejissor rolünü başlagan edim. Şahardan qaytgan jiddiy gina mag'rur kiyingan rejissor rolünü berganlar edim. Bunday isimde ol spektakl bilen ko'p avullarda yürüldü. Bik meni qalsa bik motor kelib chiqqan edi. Bik motor asar kelib chiqqan edi. Әйтегез әле, комедияда уйнарга җайлымы, әллә драмадамы? Пьесаларны нәрсәдән чыгып сайлыйсыз? Аның комедиясының да үзенең авыр яклары бар, драманың да авыр яклары бар. Һәммәсенә дә теге чын күңелдән тотынсаң, барып чыга торган әйберләр. Ничек сайлыйбыз спектакльне? Спектакль сайлаганда менә bizning qarshimizda bizning truppada kimlar bor? Mana shu kishilar o'ynaytirgan, shu kishilar siyatirgan aybir saylarga tirishamiz. Chitda qoldirmayshaydi, birsida deb aytdik. Qaysi vaqt chitdan kishi olib qolamiz. Mana har 5 repetisiyaning bir sanagina kela olmay, bik qanotlanib keladi kishi. Unisi keladi, mana sahnada bizning o'ynaganni ko'ra, men de o'ynar edim shunda, shunday maturite o'ynalar deb Şundi bizning tigi fikrlarini bildira, kelib o'ynay boshlagach, repetisiyaga jiri boshlagach, u shu xatlik avur etib vоспринимайdi. Biz endi 35 yil egalangan biz. Biz chiqib ketamiz ekan, qaytib kiramiz ekan. Qaytdimmi, Allohga shukr. Vaqtida bor, vaqtida qayt. Mana shu yoqlari bor. Spektaklni so'ylaganda kadrlar deb aytdik endi. Kadrlar, aktyorlar bulganlığına kim var bizim aramızda? Ben şundan söyleyeyim. Siyasi kayıt değil. Koy vakit bana dram kuyası kile bizim oynaytıran kişilerimiz arasından bugün kinde şuşlar oynuyorlar, şuşlar jiriyorlar, sayın repetisiya gadip. Qaraysan, придется комедия kuyarga. Приходится. Şu an kire bana söyle, çıtıp tutunasan. Kışın kirek. Hemen bir türlü, hemen İldus, hemen Haris, hemen anda bütün kişiler müdazirekteki yamartı da kirektir. No, daha şu yamartı diyen nerseye koyup kalsak, kişinin şunlar şu tiyatroga belirgen kişi kirek. Vaktinde jellemitirgan, özünün simyası yağından da bir tutkarlıklar bulmitirgan, şundi kişiler tabi kirek. Şu şırapta biz tilegen eybirini koyalar idik. No, eybir saylav, spektakl saylav,
bik şitine bir конечно. Иң ауыр әйберләрнең берсе. Иң авыр, чөнки нәрсәдә куясың килә, нинди сүз әйтәсең килә, халыкка нәрсәдә җиткерәсең килә. Ну, аны җиткерү өчен сайлап карыйсың, бусында булайрак, тегесендә тегеләйрәк, безнең нигә килеп җитми. Менә шуның белән әйбер сайлау бик авыр. Кулымны менә монда куеп әйтәсем килә, минем рәхәтләнеп бер драма уйнар идем. Уйныйсы килә менә драмада. Драмада менә күңелеңдәге нәрсә әйтәсе килгән сүзне әйтеп була торган әйбер ул. Комедия шаркылдап килдең, аның теге тәрбияви ягыда ничектер шамалы гына була. Драма бөтенләй икенче төрле әйбер. Анда әсәрне язган кешенең әйтәсе килгән сүзен үзеңдә кушып, үзеңдә җипләп, зур итеп әйтеп була. Менә шуңа күрә драма кую начар булмас иде. Ну, комедияны тоже куярак кирәк, кеше комедия ярата. Драма комедия куярак кирәк. Була моңсу комедия. Моңсу комедия. Әлдермештән әлмәндәр моңсу комедия бит инде. Әйе, аны бит мөхәммәд куеп булмый. Әйе, аны куеп булмый. Шуның шикелле менә андый теге бик зур мәгънәле шундый комедияларда, моңсу комедияларда булар, менә шундый әйберләрдә тапсак. Минем менә шушы 35 ел дип тагын бер кат әйтим инде. Дәвамында бик күңелгә монда сеңеп калган ике әйбер. Берсе саташуда, Марат Закирович образы. Ну, монысы алданрак булды. Ну, әлмәнләр. Монысын әйтәсе дә юк инде. Аны халык та бик яратты, үзем дә бик теләп, бик рәхәтләнеп, ләззәтләнеп уйнадык без аны менә. Башкалары да бик әйбәт, бик күңелдә. Аннары бик матур гына безнең килеп чыккан иде. Алпамыш алпавыты, анда бик яхшы итеп, чын күңелдән уйнадык. Ну, менә уйнауда безнең халык театр артистлары кайбер урыннарда теге пафосны булмасын инде, профессионал актерларны уздырып җибәрәләр, потому что чын итеп уйныйлар, менә йөрәктән чыгып, йөрәктән кыланмыйлар, әйе, кыланмыйлар. Жоклану дигән әйбер юк. Артык переигрывание дигән әйбер юк. Үзендә нинди, içində нинди әйбәт фикерләр, әйбәт уйлар бар. Менә халык театры актерлары шуны күрсәтә беләләр алар. Белгәнебезчә, театр фильмда төшерде бит әле. Тулы метражлы, сәгать ярымлык. Әйтегез әле, сәхнәдә һәм фильмда уйнауның аермасы бармы? Бар, бик зур. Бик зур, аерма зур. Бер әйбәт ягы бар, анда нәрсәнедер ситеп уйнап җиткермәсәң, анда дуплесап яңадан уйнап була. Сәхнәдә инде алай итеп уйнап булмый. Бусы бер ничектер теге ягы булсын. Ну, аннарысын зур җавапчылык дигән әйбер бар инде кинода. Чөнки киноны төшердең, булды, киноны бүтән итеп үзгәртә алмыйсың. Ничек чыккан, шулай карыйсың. Менә шу ике әйбер бар. Булай уйнау рәвешендә кинода уйнау нирәк, җайлырак, рәхәтрәк минемчә. Төп рольгә караганда икенче пландагы рольдәге уйнаучылар да әйбәт үзе теге бик истә кала торган шундый кешеләр дә була бит. Мин әйтмәсәм, анда хайран күренде, бөтен кеше дә инде. Шундый әсәр бит инде. Аның спектакль буларак та монда сәхнәдә бит инде бик күп куелды. Без мәдәният йортында гына бер ничә 14 тапкыр машинада 16 тапкыр. Кино кую дигән әйбер теләк нәрсәсен чыкты. Без уже сәхнәгә сыймый башладык. Без уже кино итеп төшереп килгән иде. Природа чыгып килә. Аның мөмкинлеге ул бит инде әсәрнең дә мөмкинлегеннән тора. Ана хыялда һәм инде ул вакытта шундый мөмкинлек шуннан да булды инде. Мөмкинлек булмаса бит инде шәп булды. Аның бит финансовый ягы да бар иде. Мөмкинлекне таптылар инде. Финанс ягы да бар һәм башкасы да ул бит инде теге бер яклаган әйбер түгел. Теге актер уйныйм дип, режиссер куям дип кенә түгел. Башка ягы да бар, җитәкчелек ягы да дип әйтим инде. Ул якларында каралды инде. Аллаһка шөкер, ул вакытта теге безнең сүзне дип әйтик инде, менә тәкъдимне аяк астына салып таптамадылар бит инде. Әйдә, ярар, давай эшләп карыйк. Мондай бер дә булып карасын дип шуннан да бер үзе безнең бер юнәлеш инде. Ул теге токтый торган әйбер булмасын, бара торган әйбер булсын. Чөнки менә бу елда инде без Алмаз Нургалиев безне шундый фильмга төшерергә тәкъдим итте дип әйтик инде. Ул Әсгар Шакиров турында фильм. Без инде бер ничә массовкада эләктек. Һәм дә
жейкін алға берсе, енді ол Чырабыз дейді мына Орша районында, локациялар болады дейді Орша районында да. Һәм инде безнең актерларыбызны да менә рольләргә куярга, тип рольләрдә булмаса да, икенче пландагы рольләрдә уйнарлар дип көтәбез инде. Алмаз Нургалиев белән очрашу алла берсә, ул әйткән иде, менә бер күрешү алабыз дип, мин инде бераз теге сәрендә шишимме дип әйтимме. Чөнки безнең актерларны без спектакльләрне җибәрдек, электрон вариантта дип әйтик инде. Безнең актерларны ошатты. Анда алга таба менә сезнең актерлар белән дә эшлисе килә дип ныкталап дип әйтик инде. Кайберләре менә әйткән кешеләр бар. Ойрат Гомарович, яңадан кинофильм төшерергә уйласалар, хәзер андый мөмкинлек биреп булыр иде микән? Әлбәттә, театрга карата фикерләр булмай. Дөрестән дә менә шәхсән үземә 2003 елда мин шушында ятында җитәкче булып эшлим. Һәм без эшләгән давырда университетка еллык карьера спектакль без кино буларак та, 16 тапкыр сәхнәдә башта спектакль булып та чыкты бит мине. Бу вакытта дөрестән дә без барыбыз шуны канатланып, шушы кино төшерү белән җаны бирдек. Әйтеп кенәчә мөмкинлекләр дә башкарагы, әмма күңелне сүрдерәс килми, бүгенге көндә дә менә безнең шундый ниятебез бар, хыялларыбыз бар. Менә әйтеп кенәчә Рамил Абсолютизм кирәк спектакльләр җитәкче булып кайтты. Хәзер безнең аны хыялларыбыз да тәкән килә дип әйтик инде. Башка режиссер белән эшләдек. Әмма ничтер уңай спектакль чыгарсак та, аңлашмачак булып алды безнең арабызда, алар белән дә. Әмма киләчәктә Алла берсә спектакль халык театрының теләге бар икән, мин шәхсән үз тарафымнан вәгъдә бирәм, ярдәм итәргә әлбәттә. Менә без хәзер битендә бөтен мөмкинлекләр дә туып бәсә дә, безнең кино төшерү осталыгы районда бик булмаса да, иңгелек аны бездә юк. Барыбыз мәктәбендә татарча әйткәндә, менә хәзер без культура егетләре белән кино бүлеге белән грант яздык, Алла берсә. Барып чыкса, безнең менә шушы яртылыкта 2 камералар исәбебез бар. Культура базасында һәм 1 квадрат коптыр. Менә шуларны Алла берсә чынга ашырсак, Худай кушып, әлбәттә безнең кино төшерергә тулы мөмкинлек булачак. Шуны яшәп киләбез бүгенге көндә. Һәр хәлдә ничек булса да моңарча әле җаен туып килдек. Эш ягыннан да үмитләр акларын белдем, Алла берсә. Ойрат Гомарович, районда халык театрын муниципаль театр итү мөмкинлеге юкмы? Әйе, дөресен әйткәндә, элекеге менә безнең шәкәр режиссер офицерлык Хатинов тарафыннан да бөтен башланып киткән вакытларда иде. Хәтерсә 2016-2013 елларда без ул таләп белән бергән идек. Әмма бу мәсьәлә килгәндә, ул безнең таләп белән генә без эшләп кенә башка торган эш түгел. Иңелек безнең министерство тарафыннан куелган кайбер җайсызлыклар да бар. Чөнки менә белгәнегезчә безнең Кушаранда дәүләт театры бар. Дәүләт театры безнең Министерство культуры положениесе нигезендә якын-тирә 5 районны рөхсәткә должен обеспечивать спектакльләр белән һәм музыкаларны тота. Шул дәүләт театры безнең якынга терәп торганлыктан безнең районда бүгенге көндә муниципаль театр оештыру өчен иңелек безнең андый мөмкинлек юк. Һәм ул муниципаль театр оештырсак та, әгәр дә безнең бүгенге көндә район да ул театрны күтәреп, җитәкләп һәм дә аның чыгымнарын күтәрелеп гафу итегез, безнең анда мөмкинлек юк. Әмма киләчәктә бәлки бюджет мәсьәләсенә килеп торыла бу. Дөрес аңларга кирәк моны, чөнки барлык теләкләр дә, хыяллар да мөмкин белән тәңгә килми. Әмма ул безнең хыялда мөмкинлек чыгышка без әлбәттә шәйшәкбез, әмма бүгенге көндә менә мин сезгә андый вакыт бирә алмыйм. Безнең яшь актерларыбыз бар, педагогиятының студентлары да безнең белән менә бер театрда уйнадылар. Бүген менә түгел кешеләрдә генә юк, алар кайсыдыр чирап киткән, кайсыдыр нәрсәдер, әмма алар бүген килмәделәр. Безнең менә коллективыбызда яшь актриса дип әйтәбез инде, яшь уйнаучыбыз, ул безнең Адилә Әхмәтҗанова китапханәдә эшли, кеше улыннан
кешедән килеп йөри. Үзеңә бик шат. Һәм бик иҗади кеше ул безнең. Шигырьләр дә яза ул. Җидегән шишмә халык театры турында педагогик коллегиятында укыганда ук ишетеп белә идем. Ул вакытта монда килергә ничектер мөмкинлек булмады, чөнки мин көн саен кайтып йөрдем. Шул яктан кыенлыклар туды. Ә монда инде Арчада хәзер китапханәдә эшли башлагач, мин монда килергә батырчылык иттем дип әйтсәм була, шуңа күрә хәзер мин монда. Һәм мин моңа бер дә күрмим. Беренче ролем беренче театрдан Факиха роле. Адилә, беренче тапкыр сәхнәгә чыгу каушаттымы? Каушатты дип әйтмәс идем, чөнки моңарчыда инде сәхнәдә булганым бар. Беренче, ләкин менә бу коллектив белән спектакль уйнавы әлбәттә дулкынландыргыч, ләкин барысы да әйбәт үтте дип уйлыйм. 3нче ел рәттән спектакльләрне танылган режиссер, укытучы, артист Азат Зарипов сәхнәләштерә. Аның белән эшләү авыр түгелме? Аның белән эшләү бик рәхәт дип әйтәсем килә минем. Ул менә шу хәтлек итеп җиренә җиткереп аңлата кешегә рольне. Әгәр дә син ничектер тертелеп итеп торасың икән, уйнап күрсәтә. Ул бер генә тапкыр уйнап күрсәтми, сиңа 20 тапкыр уйнап күрсәтергә мөмкин. Шушы аңа ничек кирәк, шул рәвешкә җиткергәнчә уйнап күрсәтә. Өйрәтүе бик безгә ошый, аның белән эшләү әйбәт. Хәзер театрның үз тамашачысы бар. Арча халкы бик таләпчән, аңа ошыйлар. Зал тутырып киләләр, гөрләтеп кул чабалар икән. Димәк, юк түгел. Җидегән шишмә Арча халык театрына киләчәктә дә яңа спектакльләр иҗат итеп, тамашачыларын сөендерүләрен теләйбез.